Сәлем, бу Азатлык радиосындагы Татарча подкастның 2нче сезоны һәм аның алып баручылары мин Эльвира Гарипова һәм мин Римма Гомәрова. Без бүген вакциналар турында сөйләшергә булдык. Бигрәк тә коронавирус вакциналары турында. Ни өчен бу теманы алабыз? Чөнки бу тема бүгенге көндә иң актуаль әйберләрнең берсе. Бик күп куркулар, бик күп шикләр әле һаман бар. Инде пандемияга 2 ел декабрьдә булаймы? Инде вакциналар да барлыкка килде. Инде вакциналар барлыкка килүенә дә елдан артык вакыт үтте. Ләкин һаман да безнең куркулар бар, һаман да безнең шикләнүләр бар, һаман да без әлегә тиешле күләмдә халыкны вакциналаштырып бетерә алмыйбыз. 2021 елның октябрына дөньяда да, Россия күләмендә дә күмәк коллектив иммунитет 60% булырга тиеш дигән ниндидер планнар да куелган иде. Ләкин бүгенге көндә без нәрсә күрәбез? Бүгенге көндә бөтен дөньяда коллектив иммунитет 42%, Россия буенча күмәк иммунитет 48%, һәм Татарстан буенча нибары 32.9, Башкортстанда 42%. Россия күләмендә күмәк иммунитетның ничек саналуы әлбәттә безгә бик билгеле түгел, чөнки алар белмим ничек саналадыр ул. 18 яшьтән өлкәнрәк кешеләр арасында гынамы бу, яки барлык кеше арасындамы бу? Стоп коронавирус РФ сайтында, бу рәсми сайтта Россия күләмендә 48% дип бирелә. Европа дәрәҗәсендә ул якынча 60, 65, 70%ка кадәр. Португалиядә мәсәлән 86%, аның мисалын без соңрак сөйләшеп үтәрбез ул турыда. Шулай ук Кытайда югары процентлар. Бер яктан караганда әйе бара, ләкин шул ук вакытта коронавирус белән авыручылар саны да кимеми. Кыскасы, бу темадан без бер кая да китә алмыйбыз, әлегә шушы вакцинация турында сөйләшәбез. Менә Рима, шушы вакциналар турында сөйләшкәндә син нинди иң төп проблемаларны алга чыгарыр идең менә бу подкастта? Әлбәттә, ышанмау темасын алга чыгарыр идем, чөнки халыкта вакцинага ышаныч дигән әйбер зәгыйф. Без моны сәяси вазгыять буларак кабул итәбез. Ягъни үзебезнең сәламәтлеккә коллектив иммунитетка кагылышлы тема дип түгел, сәясәтчеләрнең ниндидер уеннары, ниндидер үзара ярышу темасы дип кабул итәбез һәм шуңа күрә бу вакцина темасына игътибар аз. Мин чагыштырып карыйсы килә кайбер илләр белән. Көнбатыш илләре, көнбатыш илләрендә нәрсә этәрде кешене вакцина ясатырга? Бу алардагы менә ничек дип әйтим инде, узаң. Алар Европа илләрендә мәсәлән бигрәк тә кеше вакцинаны көтеп алды һәм ул килеп чыгу белән аларга чиратлар торып, вакытларын көтеп, әле бит әлендә башта өлкән яшьтәгеләргә генә ясатылар. Аннары инде урта яшьләр һәм хәзер менә балаларга инде ясата башладылар. Ягъни монда кеше аң белән, үз аңы белән барып ясата, чөнки белә, аңлый, мин вакцина ясатмасам, безнең илдә бу коронавирусны җиңеп булмый. Бу бигрәк тә теге беренче дулкында актуаль иде, чөнки чынлап та беренче дулкында әле теге дельта штаммы барлыкка килгәнче вакциналарга ышаныч зур булды. Чөнки чынлап та анда аларның нәтиҗәлелеге Спутникныкы да, Pfizer, Moderna булмасын, якынча 90% иде. Ләкин дельта штаммы килеп чыгып, бераз гына ниләрне үзгәртте, конечно, дөньяларны үзгәртте, фаразларны үзгәртте, ләкин шуңа карамастан, менә шу Европа илләрендә менә шундый теге гражданская сознательность дип әйтәбез инде, менә шул кешеләрнең үз аңнары, мин сивил җәмгыятьтә яшим, мин ясатмасам кем дигән кебегрәк инде. Тагын менә Кытай мисалы, ул бөтенләй икенче төрле мисал. Анда бик күп төрле шикләүләр, анда ясамаганнар өчен, вакцина ясамаганнар өчен, белмим инде, хәтта өйннән дә чыга алмыйлар, ниндидер медицина ярдәме дә ала алмыйлар. Бу студентлар анда укуларга кертмиләр. Бик күп шундый шикләүләр, ягъни Кытайның нинди ил икәнен беләбез, ул шундый тоталитар режим, һәм ул менә шушы басым белән алдырды. Анда да бүген югары дәрәҗәдә вакцинация.
Но монда шундай ике полюс кебек әйме, Европа һәм менә бу Кытай менталитеты, ләкин аларда барыбер ниндидер шашлык бар, чөнки Европада халык кеше, шәхес үзен җәмгыятьнең ниндидер бер җаваплы, кирәкле әгъзасы дип хис итә. Ягъни ул шәхес, ул ниндидер ни генә түгел, вак исемсез ачыкланмаган кеше түгел, ул шәхес, ул ниндидер яхшы эштә эшлиме анда, җәмгыятькә файда китерә, үзен җәмгыятьнең бер кирәкле кешесе дип хис итә, һәм ул бу җәмгыятькә карата үзен җаваплы да хис итә. Монда шәхси җаваплылык белән менә бу коллектив җаваплылык икесе бергә бара, параллель рәвештә. Кытайда киресенчә, анда гомер-гомергә шулай килде, анда беренчедән кеше саны күп һәм үзәкләштерелгән хакимият. Анда кеше үзен шәхес булудан бигрәк менә бу зур, олы, әкрен генә кузгала торган авыр гәүдәле дәүләтнең бер комбыртыгы итеп хис итә. Шул ук вакытта ул үзен менә бу системаның теләсә кайсы вакытта тегермән кебек эшкәртеп кенә җибәрәчәген белә. Ягъни ул дәүләт каршысында шәхеснең бәясе Европадагы кебек зур, кыйммәтле түгел. Һәм Кытайда аңлавымча менталитет шундый, алар үзләрен җәмгыятьне яки сәясәтне үзгәртә ала торган, шәхси фикер белдерә аларга мөмкин дип хис итми. Ягъни алар системага каршы чыксалар, алар системаларны йотачак, алар шул турыда уйлый һәм шуңа күрә менә дәүләт алып барган сәясәтне алар куәтли, ягъни аңа буйсынырга тырыша. Монда әлбәттә күп санлы чикләүләр дә роль уйный. Шул ук вакытта менталитет та шундый. Бездә инде киресенчә Россиядә, чөнки бездә беренчедән без мин булмасам кем дигән хис бездә юк. Без күзәтеп торабыз, башкалар нишләр микән. Икенчедән, менә бу 60% дип син бик яхшы әйттең. Менә бу план, без көтәбез менә бу 60%ның миннән башка гына җыелуын. Мин чүп ташлаганнан гына бер нәрсә дә булмый. Башкалар ташламаса, урам чиста була бит инде. Мин бер генә ни ыргытканнан, фантик ыргытканнан урам пешерамый. Без шундый нидә, позициядә. Бер мин генә кадатмаганнан бер ни дә булмый. Теге Русия президенты Путин әйтмешли, ул да бит үзенең менә бу даирәсе турында ничектер бик кызык кына сөйләп алды. Шундый көчсез сыман тоелды аның менә бу позициясе. Көчсез димәсәң инде, өметсезлек анда шундый. Минем яндагылардан мин сорыйм, ник ясамыйсыз прививка? Әйдә башта син яса. Синнән соң ясыйбыз. Мин прививка ясаттым. Сорыйм, ясаттыгызмы прививка? Юк. Ник ясатмадыгыз? Белмим. Һәм ясатырга җыенмыйлар да. Шундый ниндидер инфантиль позиция, һәм бу президент янында гына түгел, бу бөтен илгә хас. Һәм мин теге бу илләр турында сөйләп киткәч, Португалияны искә алган идем бит баштарак. Менә Португалиядә бүгенге көндә 86% халык вакциналанган. Иң кызыгы, бу 14%, аның менә калган 14% ул балалар, әле аларга вакцина юк, хупланган, менә кичкенә яшьтәге балаларга хупланган вакцина юк. Һәм вакцина ясарга яраган кешеләрнең 90% кадаткан. Монда бик кызык хәл. Вакцина компаниясын җаваплы итеп бер вице-адмирал, шундый капитан Энрике Гувия и Мелу дигән нине билгеләгәннәр. Һәм бу январда бу вазифага килә, һәм ул вакытта бәлки генә Португалиядә көнне 250 кеше үлеп торган, һәм больницалар тулган булган. Хәзерге вакытта анда көн саен якынча 4-7 кеше үлә. Һәм хакимият инде тулысынча диярлек чикләүләрне алып бара. Энрикеның уңыш сыры нәрсәдә? Ул коронавирус белән көрәшне сугыш буларак кабул итә. Бу теге вакцина компаниясын хәрби операция кебек итә инде. Һәм ул политикадан читләшә, сәясәттән читләшә. Кеше арасында ул бары тик хәрби киемдә генә чыгыш ясый. Аннары ул вакцина куркыныч түгел, ул бернинди дә начар йогынты ясамый дигән месседжны көн саен менә кабатлаттыра бөтен кешедән. Үзе кабатлы телевизордан, көн саен анда табиблар, шәфкать туташлары үзләре вакцина ала, аны күрсәтәләр. Һәм аннары ул тагын өченчедән ул
үзенең менә бу коронавируска каршы көрәш штабына эпидемиологлар һәм математикларны ала, һәм алар ниндидер фаразларга гына корылмый, фәнни саннарга, фәнни фаразларга корыла. Һәм шулай итеп ничектер кешедә ышаныч барлыкка килә. Беренчедән менә шушы адмиралга, вице-адмиралга, һәм икенчедән вакцинага, табибларга, параллель әйткәндә инде хакимияткә ышаныч барлыкка килә. Һәм шулай итеп буларда менә бүгенге көндә шундый хәл. Инде теге сәясәтчеләргә караганда хәрби кешегә бит инде ышаныч күбрәк. Хәрбиләр алар бит әле стратеглар. Бездә Шойгуны саклану министрын җәлеп иткәндә ничек булыр иде икән? Теге ау киемнәре белән, панамкалары белән экраннан көн сайын сөйли башласа, Шойгу сүзенә ышаныч күбрәк булыр иде, чөнки ул беренчедән теге йөзен яктыртырга, популяр булырга тырыша торган кеше түгел. Икенчедән халык аның МЧСтагы нигән хәтерли, биографиясын хәтерли, карьерасын. Исегезгә төшереп китәм, бу Азатлык радиосында татарча подкаст, һәм без коронавирустан вакцина кампаниясе турында сөйләшәбез. Россиядә, бүгенге көндә нәрсә без күрәбез? Вакцинага ышанмау күп очракта дәүләткә, хакимияткә ышанмаудан килә. Моны без генә әйтмибез, моны бик күп социологлар да әйтә, моны галимнәр дә әйтә. Чынлап да бу менә шундый нәрсә булды, дәүләт безне инде бер кашанда дөресен әйтми, дәүләт безне гомергә алдады, һәм менә нишләп әле ул безне вакцина белән дә алдамасын. Теге Монда тагын бер кызык момент бар минем өчен. Мәсәлән, Россиядагы бөтен җитешсезлекләрдә, бөтен кыенлыкларда читтәге дошманны гаепләүче, ягъни бөтенесенә дә Америка гаепле дип бирүче кешеләрдә никтер Россиянең үзендә җитештерелгән, инде дөньядагы белгечләр тарафыннан да танылып килгән шушы спутник вакцинасын никтер танырга теләми. Аның нәтиҗәле, яхшы нәтиҗәләр күрсәтә торган, шәп әйбер медицина ягыннан алга киткән ил тарафыннан диек инде җитештерелгән әйбер икәненә ышанмый. Ягъни хәзерге хакимияттең дәүләтне, илне алга алып баруына ышана. Читтәге дошманнарга бирешмичә, аларга ниндидер каршылык күрсәтеп, һаман алга барабыз, читкә талпынмабыз. Әгәр кемдер каршы икән, димәк, алар менә бу кимәне чайкалтырга тели. Әмма никтер менә бу вакцина темасына килеп җиткәч, үзебезнең илдә беренчеләрдән булып җитештерелгән вакцинаны никтер без кабул итәргә теләмибез. Монда ышаныч юк. Һәм бу миңа бик аңлашылып бетми, мәсәлән. Менә социолог Искәндәр Ясауиев бу хакта нәрсә дип әйтә? Ни өчен кешеләр вакцинага ышанмый? Чөнки алар хакимияткә ышанмый. Бу иң беренче чиратта шуның күрсәткече. Бу аларның масса күләм медиа чараларына, матбугатка, җитәкчеләргә, табибларга, иң кызганычы хәтта фәнгә дә ышанмау дигән сүз. Гел алдап торган, сайлауларның нәтиҗәләрен фальсификацияләгән хакимияткә ничек ышансын ул халык? Шул хакимиятнең беренчелек артыннан куып тиз-тиз вакцина уйлап чыгару, аны ашыга-ашыга теркәү уздыру халыкны уйланырга мәҗбүр итте. Бу вакцина канун нигезендә узарга тиешле масштаблы тикшеренүләре, плацеболар, тиешле контроль төркемнәрне дә узмады. Халык бит моны күреп тора. Шулай көнбатыш илләрендә вакциналарның йогынтысы турында да хәбәрләр күп таратылды. Булар бар да шик тутырды һәм биредә халыкны аңсызлыкта гаепләү урынлы түгел, ди Ясауиев. Күбелеше белән аны килешергә була, хакимияткә ышанмаудан. Теге аны әйтәләр, Русия хакимияте фиктив хисаплар белән, ниндидер фиктив отчетлар белән бөтен нәрсәне җиңә белә, әмма ковидны җиңә белми әле. Монда мин Ясауиев белән бер урында килешәсе килми, ул да булса вакцина канун нигезендә узарга тиешле тикшерүләр узмады, фәлән төгән ди, улаймы? Моны халык күреп тора ди. Бер яктан караганда вакцина узды бөтен тикшерүләрне. Моны халыкара галимнәр дә раслады, ул дәрәҗәле, абруйлы журналларда да аның нәтиҗәлелеге турында да чыкты. Инде миллионлаган кеше инде бу вакцинаны ясатты. Безнең илдә генә түгел, башка илләрдә дә. Ягъни аның нәтиҗәлелегендә хәзерге вакытта бик шикләнеп торырга бәлки кирәкмидер дә, галимнәр сүзләренә караганда. Ләкин менә бу әйбер ничек булды? Ачык булмады. Яшерен барды бөтен нәрсә. Инде вакыт узды бит инде ашыгыч тикшерүләр булса да, окей, вакыт узды, 1 елдан артык вакыт узды. Хәзер булса да ашарга кирәк ул мәгълүматны. Спутник В-ның сайтына караганда, Спутник турында бик күп яхшы мәгълүмат бар.
ләкин алар барысы да инглиз телендә. Кеше ул аны алып укый алмый. Гади генә, хәтта ул Google Translate белән, Google тәрҗемәче белән укыган очракта да анда бик авыр терминнар, аны теге гади телдә ул аны тәрҗемә итеп бирмәячәк. Ул кеше аны аңларлык түгел. Тикшерүләр булган очракта да аны халыкка күрсәтмәделәр. Ул ачык булмады. Аны кычкырмадылар бөтен җирдә ул хакта. Без бөтен бүгенге көндә без спутник турындагы мәгълүматны Аргентина галимнәреннән алабыз. Нишен? Чөнки алар сатып алды Спутник В-ны һәм анда параллель рәвештә бөтен тикшерүләр дә бара. Ягъни без аларга карыйбыз, андагы галимнәр сүзләреннән аңлыйбыз Спутникның нәтиҗәле икәнен, Спутникның нинди организмга тискәре нәтиҗәләре турында без аннан күбрәк беләбез. Ул ачык мәгълүмат. Һәм менә шушы ачык булмау да менә шик уятты дип уйлыйм мин. Дәүләтнең вакцинациягә өндәү сәясәтендә төп ялгыш бу ачык булмаудан тыш, әле тагын ашыгу моменты да булды. Чөнки әле менә халык ни өчен сынаулар булмады ди. Алар булды. Ләкин менә бу сынаулар беткәнче без инде кычкыра башладык. Менә бу ашыгычлык, ярышу ышанычны әлбәттә киметә. Никадәр яхшы вакцина булса да, никадәр ышанычлы булса да, аны халыкка аңлаешлы рәвештә җиткермәү, менә бу вакцинациянең темпларын киметә. Әйе, һәм инде бәле битеге вакцина безнең Спутник турында сүз барды. Гомумән, вакцина кампаниясында менә бу пропаганда хаталары да, Ул пропаганда хаталарын хәтта менә бу Рус православ чиркәүе дә таныды. Ягъни дәүләтнең менә бу вакцинацияны пропагандалау сәясәте дөрес түгел дип күптән түгел РПЦ әйтеп чыкты. РПЦ гына түгел, бу вазгыятькә бәйле рәвештә Россия Думасының вице-спикеры Петр Толстой да НТВ эфирында дәүләт коронавируска каршы мәгълүмат кампаниясын оттырды дип белдерде. Ничек барга тиеш ул пропаганда? Бик кызык, бүген бер нәрсә укыдым, бер мәгълүмат укыдым. Чехиядә 9 ноябрьдән вакцинаны яклап бик катык агрессив кампания башланды. Анда үлем хәлендә яткан кешеләрнең фотоларын чыгардылар, яки үлгән кешеләрнең фотоларын чыгардылар. Ул фотоларны күрсәң, Рима, анда мин 1-2 фотоны гына карадым да ябып куйдым, аларны карарлык түгел, ужас ул. Син тәмәке тартмыйсыңдыр. Тәмәке тартмасында бар бит. Аңа бит инде күбрәк күргән саен калса, аның эффекты кими. Көн саен күрәсең, менә бу тәмәке тарта, менә бу кеше һәм тәмәке кабында көн саен яки анда үпкә рагы күрсәтелгән, яки башка котсыз рәсемнәр. Моны карамый да ачып буладыр инде ул капны, өйрәнеп беткәч. Бәлки аңа өйрәнерсең, ләкин беренче нидә ул әлбәттә синдә шок тудыра, синдә шулкадәр курку уята, вакцина, мин теге вакцина булмаса тизрәк вакцина ясатырга дигән уй кертеп куя. Чехиядә бит әле ул ярыйсы гына бара вакцина ясату, анда яктыручылар арта, ләкин үлүчеләр барыбер әз. Аңа карамастан да менә шушы кампания башланды. Төрле суларын уйлап карыйлар инде. Шулай Россия буенча укыдым. Россия андый агрессив әйберне дибар. Рус халкы, Россия халкы андый агрессив әйберне кабул итә алмый, аңа ул хәтта вакцина сүзен дә кабул итә алмый дип, менә шундый җылы, бәлки шактан ук шундый нормаль әйбер, нормаль күренеш буларак кабул ителгән прививка дигән сүзне имеш төрки кулланырга кушылган. Менә бу вакцинаны рекламалау вакытында, тарату вакытында, кешеләргә сөйләү вакытында, матбугат чараларында, ягъни менә прививка ул шундый. Нәрсә прививкага бардыңмы, ясаттыңмы? Ул безгә электән үк таныш сүз. Һәм шушыңа ияреп әйтергә була, шуңа күрә дә халыкның Ковивакка ышанычы күбрәк Спутникка караганда. Чөнки Ковивак ул чынлап та прививка. Ул элеккечә совет вакытында ук безнең халык өйрәнгән табигый күзәнәкләр белән ясалган вакцина. Һәм шуңа күрә ышаныч күбрәк Ковивак Россиядә дефицит булып бара инде, чөнки халык аңа чират тора, халык аны көтеп ала. Спутниктан бигрәк Ковивакны кадатырга тырыша. Әйе, имеш әле аны түрәләр дә Русиядә Ковивак ясый икән дип кайбер медиа чаралары язып чыкты. Беләсеңме, мин нәрсә уйлап куйдым, бәлки гомумән Россиядә вакцинаны баштан ук дефицит ясарга кирәк булгандыр. Менә аны качып кына түрәләргә генә ясыйлар, аны байлар гына ясый ала дигән ниндидер шундый имеш-мимеш чыгарсаң,
кеше шулай ук барып ниндидер менә шундай элитный клубка керәсе килеп, вакцина ясатучылар клубына керәсе килеп ясата башлар иде. Чөнки бездә теге совет чорыннан бирле дефицит дигән әйбер кызыл лампочка кебек янып тора. Дефицит аларга кирәк. Парга кирәк. Синең генә фикер түгел бу. Бу инде күптән анекдот сыйфатында сөйләнә. Хәзер исемә төшсә, шәһәр исемнәре белән әйтә алмыйм. Мордовиядагы бу прививка кейсы. Анда бер шәһәрдә ишеккә үк язып куялар. Менә бу прививка яһүдләргә генә ясатыла дип. Һәм менә бу яһүдләр өчен генә дигән язуны күргәчтен, пенсионерлар ник әле яһүдләрдән генә булырга тиеш дип, үзләреннән хәтта делегация төзеп, шират төзеп, вакцинация дефицит булгач, әз булгач, кемнәр алданрак керергә тиеш, кемнәргә алданрак эләгергә тиеш бу дип, менә шундый демократия оештыралар инде тиз генә һәм бик зур процент җыела. Миңа калса бу фейк, чөнки бу чын булса инде әллә кайчан бөтен каналларда да сөйләнер иде. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Подкастны яздырыр алдыннан біз вакцина ясатучылар һәм ясатмаучылар белән аерым сөйләшеп алдык. Алар үзләренең ни өчен ясатуларын һәм ни өчен ясатмауларын әйтте. Камал театры актрисасы, Татарстанның халык артисты Люция Хәмитова вакцинаны ясаткан һәм ул ни өчен ясатуы турында сөйли. Башта шикләнгән идек прививка ясатырга. Чөнки җитәрлек мәгълүматлар булмады. Инде театрыбызның ике артистыбыз китеп баргач, шул чирдән. Һәм труппабызның күп кенә хезмәткәрләребез, артистларыбыз бу чирне бик авыр кичергәннән соң аңладык, бүтән чара юк. Шуннан соң табибларның киңәшләрен тыңлап, без бөтен гаиләбез белән, олы яшьтәге әниләребез белән прививка ясарга эшләтергә карар кылдык. Иң беренче вакцина шул март айларында чыкты бит инде. Һәм безнең бер төркем олы артистларыбыз, шул 80 яшьтәгеләр, 70 яшьтәгеләр, шулар арасында безнең әни дә булды, Наиля Гараева. Алар иң беренче булып беренче вакцина эшләттеләр инде, Спутникны. Менә инде безнең әни шул ярты елдан соң, хәзер менә сентябрьләрдә ул инде тагын 3нчесен эшләтте, ревакцинация. Без инде шуны да күреп, ничектер тынычландык. Бер таныш врачыбыз бар, ул ковид-центрда шул авырулар белән хәл итә, чыкмыйча, шуларны дәвалап ята. Менә ул инде бик күп сөйләде безгә һәм әйтте, терелеп чыгып китүчеләр иң беренче сорау бирәләр безгә: кайчан мин прививка эшләтә алам һәм туганнарымны кайчан эшләттерергә була прививка дип. Иң беренче сорау шул прививканы сорап чыгып китәләр ди больницалардан. Шулай итеп, без инде уйладык та тәвәккәлләдек. Менә без август айларында эшләдек, Фәрид, минем әни, һәм инде менә сентябрь ахырларында улыбызга да эшләттек, Йосыфка. Минем бер туган сеңлем дә, аның гаиләсе дә прививкалар эшләттеләр. Аллага шөкер, әйбәт узды прививкаларыбыз. Бик каты авырмадык аннан соң. Бик каты авырмадык дигәнем, ул теге прививканың икенче көнне инде бераз теге хәл булмый, температура, ансы инде шулай җиңелчә генә кичердек ул прививканы. Булай бар да әйбәт, Аллага шөкер. Һәм үзебезне әйбәт кенә хис итәбез. Аллага тапшырып, авырмабыз дип уйлыйбыз инде. Шуңа күрә менә ничектер тыныч күңел белән бардык прививка эшләргә. Ләкин шуны өстәп әйтәсем килә, саклану чараларын бик тотабыз. Маска киябез, шул санитарный обработкаларны, кулларны жуып, гел менә кеше арасында масканы салмыйбыз. Ансы бик мөһим. Саклану чараларын гел карарга кирәк. Әмнә Казаннан тәрҗемәче, кулъязмалар белгече Чулпан Хәмидова вакцинаны ясатмаган һәм ул «Мин ни өчен вакцина ясатмадым?» дигән сорауга җавап бирә. Без коронавирус мәсьәлесенә иң баштан ук бик җитди карадык. Әле 2019 елның азагында Кытайда
бу хәлләр башланганда ук инде без аны белән кызыксына башладык. Шуңа күрә мин 2 ел буе диярлек моның белән бәйле бөтен диярлек фәнни тикшеренүләрне, ниндидер эзләнүләрне укып, карап барам. Шул ук Lancet'та чыккан мәкаләләрне укыйм. PubMed'дагы башка эзләнүләрне карап торам. Шуңа күрә алайда менә укыган сайын икеләнү арта бара гына. Кызганычка каршы. Ни өчен дисәң, менә соңгы 2 атнаны алсаң да, соңгы 2 атнаның яңалыклары бик күп кырлы һәм ниндидер төгәллек бераз да кертми. Мәсәлән, Голикова ничек диде? Бөтен медотвод булмаган кешеләр вакцина ясатырга тиеш ди. Әмма беренчедән, без беләбез бит инде, бездә медотводны алу нык авыр эш. Бу иң башта шул ук спутникны алсаң, мәсәлән, аның аннотациясендә, противопоказанияларында иң башта бер иде, хәзер инде ул противопоказаниялар исемлеге кыскарды. Мәсәлән, әле 1 ай элек йөкле ханымнарга, имезүче ханымнарга прививканы ясату ярамый дип әйтә иделәр. Хәзер димәк ярый. Аннан соң иң башта анда бар иде шундый пунктлар ни турында. Онкология турында, ниндидер яңа шешләр барлыкка килгән кешеләр турында. Хәзер ничек аңлаталар? Киресенчә, онкологиясы булган кешегә бигрәк тә прививканы, вакцина ясатырга кирәк диләр. Монда тагын бер мәсьәлә кушылып китә. Әгәр дә мәсәлән, шул ук АКШда, Европада, мәсәлән, там AstraZeneca, Moderna, Johnson & Johnson вакциналары бәйле ниндидер имгәнүләр, ниндидер патологиялар теркәлеп барса, бездә әз генә дә теркәлми һәм мәсәлән Голикова бүген әйтә, Русиядә теркәлгән барлык вакциналар эффектив һәм 100% зарарсыз ди. Ягъни шул Екатеринбургтагы булган бер генә очракта бу Голикова әйткән сүзләрне инкар итә дигән сүз түгелме соң? Мин аңлыйм, әгәр бездә бренди статистика булса, әгәр әйтсәләр, әйе, кызганычка каршы, менә 100%-ның анда 0,00%-ында шундый хәлләр була. Кеше булай авырый, тигеләй авырый. Мәсәлән, АКШда бар бит имезүче ханымнар вакцина ясый да, 2 ай эчендә кичкенә балалары, 2-3 айлык балалары тромб өзелүдән вафат була. Мультивоспалительный синдром диләр. Менә бездә дә хәзер ул мультивоспалительный синдромны теркәделәр. Әмма әгәр дә, мәсәлән, шул ук вируста аны Pfizer вакцинасын кую белән бәйләсәләр, әмма әлбәттә әйтләр, бу бик сирәк була диләр. Бу еш булмый диләр. Коронавирусның зарары күпкә артыграк, коронавирус белән авыру зыянлырак дисәләр. Бездә ничек әйтәләр? Әйе, бездә хәзер әллә каян килеп чыкты мультивоспалительный синдром диләр. Әмма аны беркем дә вакцинация белән бәйләми. Ягъни Pfizer-ма, Moderna булсын, мәйме, безнең спутник булсынмы, алар бөтенесе дә аденовирусны вакциналар, әйме? Аларның механизмы бер үк. Әмма ни өчендер зыяны теркәлгән илләрдә менә шундый яңа һәм иске авыруларны вакциналар белән бәйлиләр, ә бездә шул ук авырулар булганда аны вакцина белән бәйләмиләр. Менә бу хәл минем Русиядәге вакцинация системасына ышанмавымның иң беренче сәбәбе шул. Төгәлсезлек, төрле белгечләр төрлечә әйтә, кемдер әйтә, антитәнчекләрнең кирәкле дәрәҗәсе билгеле булды, аны 400 диделәр, әйме? Әле бу 2-3 көнлек булды. Аннан соң Голикова ничек әйтте? Антитәнчекләрне санап торасы түгел, антитәнчекләрнең саны күп булуы ревакцинациядан баш тартырга сәбәп булырга тиеш түгел. Шуның белән бергә белгечләр әйтә, артык иртә ревакцинация ясасаң, антитәнчекләрең артык күп булып, шунда ревакцинация ясасаң, шундый синдромнар булырга мөмкин диләр. Ягъни белгечләр бер-берсенә каршы сүз әйтәләр. Шуның өстенә сәясәтчеләребез, депутатларыбыз бик сәер сүзләр әйтәләр, канунга каршы килгән, конституцияга каршы килгән сүзләр әйтәләр. Менә бу система бөтенесе бергә гомумән вакцинация системасына, бу вакцинациягә бернинди ышаныч тудырмый. Мәсәлән, Швециядагыча булса, бәлки ышанычым артыр иде. Бәлки башкача карар идем бу мәсьәләгә. Әмма кызганычка каршы,
хәзерге вакытта сәясәтчеләрнең дә, сәясәткә баткан табибларның да сүзләре ышаныч тудырмый. Аннан соң гомумән бу ковид белән бәйле сәламәтлек саклау системасы да нык какшады дигәнмесең, әллә аның инде булган зәгыйфь яклары ачылдымы? Тагын бер мәсьәлә. Мәсәлән, хәзер бөтен җирдә мәҗбүри вакцинацияны кертәләр дә бит. Әмма кеше авырса, ништер имгәнсә, я Аллаһ сакласын үлеп китсә, безнең дәүләтебез моның өчен бернинди җаваплылыкны үз өстенә алмый. Монысы 100%. Ягъни анда мәсәлән түләүләр билгеләнгән, 10 меңме, 30 меңме, 10 мең имгәнсә, 30 мең авырса, әле аны да исбатлау бик нык авыр. Әмма гомумән алганда дәүләт үз өстенә җаваплылыкны алмый. Җаваплылыкны алган булса, бу башка хәл. Монда инде дәүләт үз өстенә ала, шуңа күрә мәҗбүр итә дип әйтеп булыр. Бу очракта пандемиядә ничек булды? Сез өйдә утырырга тиеш, әмма бу үз изоляция. Сез ягъни сез җаваплылыкны үз өстегезгә аласыз. Дәүләт үз өстенә бернинди җаваплылык алмый. Менә вакцинация белән дә шулай ук. Безнең мәҗбүри вакцинациялау юк диләр. Айрым нидер төркемнәрне алмаганда. Ягъни юк кебек, әмма син эшкә бара алмыйсың. Менә хәзер 22-сенә транспортка утыра алмыйсың. Шул ук кибетләргә бара алмыйсың. Ашыйсың килсә, эшлисең килсә, син мәҗбүр буласың. Әмма син бит үзең карар кылдың. Бу синең ихтыярыңда иде. Димәк, син җаваплылыкны тагын үз өстеңә аласың. Авырсаң да, үлеп китсәң дә, ни булсаң да, бу синең ихтыярың иде. Дәүләт мәҗбүр итә, әмма җаваплылыкны үз өстенә алмый. Бу Азатлык радиосында Татарча подкастының 2нче сезоны һәм без журналистлар Эльвира Гарипова һәм Рима Гомәрова вакциналар турында сөйләшәбез. Әмма ничек уйлыйсың? Әмма бу артистлар яки ниндидер блогерлар, шул ук безнең, белмим, шагыйрьләр, теге фикер лидерлары дип әйтик инде. Була алырлар иде микән? Алар ниндидер пропаганда алып бара алырлар иде микән? Мен нәрсәгә сорыйм? Мин эзләдем бүгенгә подкастка мин нишен вакцина ясаттым дип сөйләрлек кеше. Бер генә блогерны да, ягъни бер генә артистны да искә төшермәдем. Менә мин ясаттым, мин аңлыйм, бу кирәкле эш, үземә генә түгел, мин әти-әним турында уйлыйм, фәлән төгән. Менә шундыйрак постларны мин бер дә хәтерләмим. Ясатмадылармы алар, әллә ясатып та сөйләнеп йөрмәделәрме, ничектер яшерделәрме? Дәүләтнең менә бу танылган кешеләрне, танылган затларны вакцинаны алга сөрү темасында кулланмавы сәеррәк күренә. Чөнки чынлап та ниндидер амбассадорлар юк. Вакцинага каршы блогерлар да фикер лидерлары муеннан. Чөнки бу беренчедән хайп. Менә бу дәүләткә ышанмау, дәүләт сәясәтенә ышанмау дигән дулкынга утырып, алар рәхәтләнеп халыкны шушы нигә алып баралар. Көрәшкә диек инде. Дәүләт сәясәтенә каршы көрәшкә. Ягъни алар безне һәрвакыт алдылар. Үзебезнең дәүләт алдамаса, анда масоннар алдый. Менә бу рептилиялар, тагын кемнәр анда, нинди ниләр бар, орденнар бар. Моңа ышану бик рәхәт, бик җайлы, чөнки беренчедән ниндидер күрше хатыны сөйләми, ә менә бу блогер сөйли. Ул бит блогер. Аның бит анда 8 мең, 10 мең язучысы бар. 100 мең булса бөтенләй инде аңа табынырга була. Экран каршысына су куеп, ул суны яңадан изге су итеп эчәргә була. Моңа ышану бик рәхәт, чөнки беренчедән менә мин дә бит ясатырга җыенмыйм, шикләнәм. Менә бу минем шикләремә тагын көч өсти, канатлар куя. Минем аңа ышанасым килә. Мин ниндидер анда алдакчы ниләрне тыңлаганчы, депутатларны тыңлаганчы, түрәләрне тыңлаганчы аны тыңлыйм, чөнки ул халык кешесе. Чөнки аңа менә бу вакцинаны хурлаудан бернинди файда да юк, ул моны бернинди табыш та алмый. Ул безнең өчен кайгыра, ул менә үзенең тормышында яктырта һәм аның башка сыйфатлары шагач, мин аның бу фикеренә дә иярәм кебек инде. Әмма ләкин моның тагын бер ягы бар. Менә шушы фикер лидерлары, менә бу сәяси диктантка каршы кешеләр никтер үзләренә менә бу QR-код яки вакцина кирәк очракка эләккәчтән кинәт кенә менә бу көрәштән туктыйлар. Бу принципларыннан баш тарталар да, ой,
Менә ни мәҗбүр булдым инде дип булса да, ни күрсәтәләр инде ни ясаганнарын. Бәлки күрсәтмиләрдер вакцина ясаганнарын. Иң танылган антиваксер дип әйтик инде. Россиядә ул Виктория Боня һәм аның ахырда системага буйсынырга мәҗбүр булуын матбугатта да язып чыктылар. Чөнки яңа каядыр барыр эшенә кирәк булыпмы, ул ахырда менә күрдегезме, мин ниттем дип күрсәтте инде үзенең вакцина ясаганын. Һәм менә монда безнең тагын бер проблем килеп туа, ул беренчедән ул хакимияткә ышанмау гына түгел, бу икенче проблема, ул да булса фәнгә ышанмау. Һәм бездә гомеопатиягә ышаналар, әйме? Бездә табибларга ышанмыйлар. Бездә фәнни нигезләре булмаган орбидол, әллә нәрсәләргә ышаналар, ләкин бездә фәнгә ышаныч бетеп бара. Бу да шул белмим, бу да пропагандадан киләмсе. Югыйсә, мин берничә кешене укыйм, бик шундай фәнни телне йомшартырга тырышып, гадиләштереп язырга тырышалар, ләкин шул ук вакытта алар һәрбер сүзләрен ниндидер ссылкалар белән, ниндидер чит ил журналларына, чит ил галимнәренә сылтамалар белән байыта, һәм әлбәттә бу кабул итүгә авыррак. Ягъни монда аларны укыр өчен әзме-күпме әзерлекле кеше булырга кирәк сиңа. Әмма вакциналарга каршы булган кешеләрнең яки фәнгә бөтенләй дә якында килмәй торган кешеләрнең, блогерларның төшенчәләр халык арасында бик тиз тарала. Чөнки алар WhatsApp-ларга үтеп керә, чөнки аларның бернинди дәлилләү базасы да юк, нигезләре дә юк. Просто булай гына сөйләнеп утыралар, бытты, ниндидер хисләр, кешенең эмоцияларында уйныйлар, әйме? Һәм ул тарала. Әмма бу фәнни әйберләр таралмый. Чөнки фәннең теле авыр. Халык, фәнгә якын булмаган кешеләр, фәннән ерак торган кешеләр, алар мондый телгә күнекмәгән. Аларга кирәк. Менә күрше Фәйрүзә апаның шулай, WhatsApp-ына шулай килгән. Менә бу коронавирус белән чирләмәс өчен шулай итәргә кирәк икән. Вакцина ясатсаң шулай була икән, булай була икән. Сүз менә бу мифларга килеп җиткәч. Синең нинди мифларга тап булганың бар? WhatsApp-та ниләр килә? Миңа шунысы кызык. Беренче миф, менә әле соңгы ни инде бу. Коронавирусны нидән тараталар? Самолеттан тараталар. Ягъни ул инде бер булып алган иде, әйме, ул әйбер. Ул аны хәтта Татарстанның районнары белән санап сөйләп ниткәннәр иде. Менә соңгысында хәзер имештер ки коронавирусны тараталар самолетлар белән, вертолетлар белән. Иртән торуга минем машинаның анда түбәсе ак иде, анда итүбәләре ак фәлән түгән. Мәскәүдә 3 көн буе томан торды. Менә бит нәрсә дә хикмәт. Нишләптер бу турыда мифлар миңа килеп җитмәде әле. Аннары инде теге вакцина ясаткан кешеләрнең вакцина урынында имештер ки ниндидер магнит кыры барлыкка килә, анда кашыклар куйсаң, ниндидер акча куйсаң, ул ябышып кала дип сөйлиләр. Ул нәрсәгә кирәк ул, кстати, магнит? Аның максаты нидә? Чит планета белән элемтә өченме, нәрсә өчен? Кайда ничек инде? Кайсы авылда ничек Рима? Кайсы авылда чит планета белән аралашу өчен? Кайсы авылда теге 5G антенналары тоту өчен? Бу бит супер, Чип, менә бу 5G бик супер тема, чөнки безнең авылда, мәсәлән, интернет белән бик начар. Авылга кайтып китәр алдыннан чик ясадың, прививка. Һәм сиңа бүтән бер нәрсә дә кирәкми, синең үзеңнең шәхси модемың бар. Кирәк икән анда, башкаларга да кирәк булса, син аның буенча акча да җыя аласың. Мәсәлән, бер тапкыр кушылырга телисең, синнән 50 сум. Һәм тагын берсе, теге шул чип кертеп инде, бу әле 5G гына түгел, чип кертеп, анда Билл Гейтс, манда тагын кем, bütün кешеләрне, менә шунда булган шушы чиплы кешеләрне белән идара итә. Имештер ки, анда үзенә кирәк юнәлештә. Белмәгән нәрсә кирәктер инде безнең авыл халкыннан. Әйтерсең, хәзер идара итмиләр. Халыкның башы белән. Билл Гейтсның гына башы эшләгән, безнең белән идара итәргә. Тоже кызык тема. Аннары шул чиплар темасы белән тагын бер мин яраткан мифларның берсе. Ул менә хәзерге вакытта җир йөзендә 7 миллиард кеше яши. Бу вакцинация чиплар бу 7 миллиардтан берне генә калдырыр өчен, 1 миллиард кешене генә калдырыр өчен эшләнә. Һәм менә вакцинация сатмый калган кешеләр менә шушы 1 миллиард эчендә булачаклар. Һәм бу
1 миллиард, калган 6 миллиард юкка чыкканнан соң менә оҗмакта яшәячәк дигән матур риваять бар. Бу миңа ничектер хәтерләтә Иегова шаһитлары бар бит, куә шаһитлары. Безнең диндә тәмук юк, оҗмак юк. Бары тик менә бу кыямәт көненнән соң үзләрен яхшы тоткан кешеләр кире торып чыгачаклар да үзләренең менә бу яһүләре белән җир йөзендәге оҗмакта рәхәтләнеп яшәячәкләр. Бернинди чирләр дә булмаячак, эшсезлек дә булмаячак дигән фәлсәфә аларның иманында дигәндә. Һәм менә бу 1 миллиард кеше миндә нәкъ менә шул картинаны тудыра. Ягъни нодан 6 миллиард юкка чыккачтан менә бу сайлап алынган 1 миллиард калачак һәм алар буларның яһүләре Билл Гейтс булырга тиештер инде, шуның белән бергәләп оҗмакта яшәячәкләр. Дигән картина күз алдына баса. Бурында шуны әйтеп үтәйек. Беренчедән, Яһва шаһитлары Россиядә тыелган оешма. Һәм икенчедән, менә бу без әле әйтеп үткән сүзләр, без әле әйтеп үткән мифлар, барысы да фейк, һәм аларның фейк булганлыгы барысы да дәлилләнгән. Сез аларны ләсән инде сайтны ачып яки YouTube'та күрә аласыз. 100 видео килеп чыга, шушының чынлап та бу ялган видео һәм чынлап та бу фейк икәнен аңлатучы. Һәм икенче якта менә бу фейкларны, ялган мәгълүматны, ялган хәбәрләрне тараткан өчен дәүләт тарафыннан ниндидер җәзалар да каралган. Шуңа күрә бик сак булырга кирәк. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без вакциналар турында сөйләшәбез һәм подкастның бер өлешен без коронавирус вакциналарыннан куркулар, кемнәргә ясатырга ярый, кемнәргә ясатырга ярамый, антитәнчекләргә тикшерергә кирәкме, аннары вакцинадан соң ширләүчеләр яки анда вакцинадан соң үлүчеләр турында нинди мәгълүматлар бар, шул хакта сөйләшәсе килә. Менә куркулар нәрсәдән башлыйсы килә? Шул Спутник V вакцинасының бер генә противопоказаниясе бар. Ул теге даими противопоказаниясе берәү генә. Ул да булса бик каты аллергик реакция. Ул да булса анафилактик шок. Ул бөтен кешедә дә булмый. Ул бик сирәк кешеләрдә генә була торган әйбер ул. Һәм минем хәтта берничә кешене беләм, анафилактик шок анамнезында шундай бик каты вакциналарга яки күп даруларга бик каты аллергик реакциялары булган кешеләрдә бу вакцинаны ясатты. Беләсезме ничек? Алар махсус клиникага бара, сәүдә үзәгендә түгел, ягъни яхшы җиһазландырылган клиникага бара һәм аның янында 2 медсестра тора адреналин шприцы белән. Шок булган очракта кешене коткарып була, әгәр син табиблар кулында икән, сине коткарып була. Противопоказанияларның икенче төркеме, ул да булса ширләрнең, нинди дә булса ширнең баш күтәрүе, кискенәеп китүе. Бу вакытта шулай ук вакцина ясарга ярамый. Һәм тагын берничә төркем авыруга саклык белән ясарга дигән күрсәтмә бар. Ул да булса шул яман шиш авырулары, аутоиммун авыруларга кагыла. Галимнәр һәм табиблар әлеге авыруларның ремиссиясы вакытында яки ниндидер туктап торган вакытта ясарга киңәш итә. Һәм соңгы тикшерүләргә күрә авырлы хатыннарга вакцина ясау шулай ук мөһим, чөнки бу беренчедән авырлы хатынның үзен саклый, икенчедән андагы антитәнчекләр балага да күчә икән. Әлбәттә, бу да теге безгә икебезгә чагыштырмача сәламәт килеш, авырлы булмаган килеш, моны сөйләп утыру бик рәхәт, әмма теге үзене күз алдыңа китерсәң, әлбәттә шикләнәсең, 100 тапкыр, 1000 тапкыр уйлыйсың, куркасың. Бу куркулар бары бер рациональ куркулар дияр идем. Бу теге мифлардан, чиплардан курккан кебек иррациональ курку түгел. Ниндидер хроник чирләре булган, яман шиш авырулары булган яки авырлы хатын-кызларны, алар бары бер риск төркемендә. Коронавирусны йоктыру буенча да һәм ниндидер вакциналарның тискәре яклары буенча да таптаза кешегә караганда авырлы хатын-кызлар яки яман шиш белән авыручылар, аларга тәвәккәллек күбрәк кирәк. Менә шикләнгән вакытта табиблар нәрсә дип әйтә? Менә нишләрмен икән бу вакцинадан соң, авырып китәрме икән, авырып китмәсме икән? Бу бигрәк тә менә бу теге хроник авырулары булган кешеләргә.
ковид белән авырсам нишләрмен микән дигән сорау биреп карагыз дип әйтә инде ул. Теге вакцинаның куркынышы турында гына уйламагыз, ковидның куркынышы турында да уйлагыз дигән киңәшләр бирәләр инде менә шундый шикләнгән очракларда. Бу Азатлык радиосында Татарча подкастының 2нче сезоны һәм без журналистлар Эльвира Гарипова һәм Рима Гомарова вакциналар турында сөйләшәбез. Мин сорамакчы идем, Эльвира, менә Россиядә вакытта вакцинация саралдынан антитәнчекләрне тикшерәләр. Бу бөтен җирдә дә шулаймы? Кирәге бармы? Мин мәсәлән моның фәнни мәгънәсен аңламыйм. Яра, мин бүген галимнәр һәм тикшерүләр өчен җаваплы бу подкастта. Чынлап та Россиядә бу иң популяр тест, анализ дип әйтимме соңгы арада Россиядә гына шулай. Европа илләрендә яки Көнбатыш илләрендә беркемдә антитәнчекләр тикшерми, хәтта белмиләр дә кайбер илләрдә моның нинди анализ икән, ягъни гади халык аны белми дә, аңламый да. Нәрсә дип әйтә галимнәр һәм табиблар? Моның бер мәгънәсе дә юк тикшерүнең. Ягъни синең анда экстремаль дәрәҗәдә югары булса да, бик әз булса да, авырганнан соң, ярты ел узганнан соң вакцина ясатырга кирәк һәм 2 доза алганнан соң бустер буларак 3нче вакцинаны ясатырга мөмкин. Һәм бер төрле вакцина ясатыр алдыннан да бернинди дә анализ бирү кирәкми. Менә синең телевизорларда күргәнең юк микән? Европа илләрендә кеше машина белән килә дә, пунктка шундый вакцина ясау урынына кулын чыгара да вакцинация дине. Һәм ясата да китеп тә бара. Ягъни ниндидер алдан сирик тапшыру, кан тапшыру, әллә ничә тапкыр флюорография үтү, рентген туту, УЗИ тикшерүләре узу, андый нәрсә кирәкми. Бу теге чагыштырмача сәламәт кеше турында сүз бара инде. Менә ул теге хроник авырулары булган кешеләр, әлбәттә табиблары белән алдан килешеп, бөтен нәрсәсен белешеп кенә ясый. Бездә ул беләсезме нәрсәдән китте? Теге әлеге дә баягы мәҗбүри вакцинация дип башланды бит инде ниләрдә, оешмаларда, төрле оешмаларда. Һәм анда кеше, минем бит антитәнчекләрем бар, миңа кирәкми әле дия башлады. Ягъни бу ниндидер бер вакцинадан качуның бер усулы булды, бер юлы булды. Менә соңгы тикшерүгә караганда, әйткәндәй, менә бу тикшерүләрнең барысында мин сылтамаларын сайтка куярмын. Авырган һәм ярты елдан соң вакцина ясаткан кешедә коронавируска каршы иммунитет бик көчле була икән. Гибрид иммунитет. Вакцина ясатып авырып алганнар да шулай ук яхшы иммунитетка ия була. Минем нәрсәгә каршы бер сүзем бар иде. Менә син безне тиз генә гаепләп ташладың. Вакцина ясатырга теләмәүчеләр өчен өстәмә бер сәбәп менә бу антитәнчекләр булу дип. Бу бит инде ясатырга теләмәүдән дә түгелдер бәлки. Кешенең әзрәк үзендә халык арасында булганда, башкалар белән аралашканда, менә бу коронавирусны йоктыру шансы әзрәк булуына гарантия. Вакцина кебек үк. Ягъни ул вакцина ясатырга җитешмәгән икән, әмма анда антитәнчекләр бар икән, ул тынычрак була ала. Сәламәтлегенә карата. Ягъни ул әле, мәсәлән, шул ярты елны көтә ала. Вакцина ясатканча. Көтә ала, ләкин менә бер дә минем гемоглобиным әйбәт микән дип кеше ярты ел сайын барыбер анализ биреп йөрми. Ул аны кайчан соңгы тапкыр кан анализы биргән икән, яки кайчан соңгы тапкыр мәсәлән хатын-кыз гинекологта булган икән. Бер дә аның шундый кирәкле тикшерүләр. Яратмыйбыз без, безнең тәнгә нәрсәдер кадауларын, ниндидер укол белән кайдадыр төрткәләүләрен, яратмыйбыз без. Табибларга йөрергә, яратмыйбыз без. Барып, үзендә ниндидер яңа авыру табырга теләми кеше. Син әле чирләмәгән кие, ниндидер коронавирусны йоктыру шиге аркасында үзеңә укол кадату турында сөйлисең. Аның өчендә бит әле бу коронавирусның куркынычын ныклап аңларга кирәк. Без бер нәрсәне искә алмадык. Без бит әйттек, менә кемнәр каршы, кемнәр яклый дип, дәүләткә ышаныч, дәүләт сәясәтенә ышаныч дип. Минем менә күзәтүемчә, киресенчә дәүләт сәясәтенә оппозициядә булган кешеләр арасында вакцина ясатучылар күбрәк. Алар бу турыда ачыктан-ачык язалар. Менә теге син әйткәнчә, теге сертификат ниләре белән, фотолары белән куялар, ни өчен ясатканнарын аңлаталар. Монда әлбәттә теге дәүләт сәясәтенә ышану турында сүз бармый. Монда
миңа калса үзенең сәламәтлегенә караш һәм тирә янындагы кешеләргә, якыннарның сәламәтлегенә карата җаваплылык турында сүз бара. Ягъни дәүләт алып барган сәясәткә ышанмасалар да, аны тәнкыйтьләсәләр дә, менә бу медицинага килеп җиткәчтен, алар дәүләт сәясәтеннән аерып карыйлар. Ягъни, мәсәлән, менә бу дәүләт төзегән метрода йөрмим әле дип, метрода йөрмәскә була, җәяү йөрергә була. Менә бу дәүләт җитештерген вакцинаны кадатмыйм әле дип, аны кадатмый йөрергә була. Икенче яктан, моны аерып карарга була. Әйе, һәм минем шулай укыган бар иде, укымышлырак зыялылар арасында шулай ук вакцина ясатучылар күп дигән мәгълүматны. The Salt Lake Tribune дигән фәнни гәзит бер кызык кына тикшерү чыгарган. Ул да булса, кайсы йолдызнама астында туган кешеләр вакцинаны күбрәк ясаткан дигән. Минем яраткан тема бит бу. Баксаң, Арслан йолдызнамасы астында туган кешеләрнең 70% вакцина ясаткан икән. Ул беренче урында тора. Икенче урында Сукыяр, аннары Кушкар, аннары китә Укшы һәм калганнары инде 58-50 тирәсендә алар кысла, үгез бозау, игезәкләр һәм үлчәү. Иң әзе ул Скорпионы икән. 46% кына аларның вакцина ясаган. Буның белән нәрсә әйтергә була, Рима? Хәзер бүгенге көндә вакциналарны тикшерелмәгән дигән әйберне инде әйтмәсәк тә була. Ягъни инде чынлап та ел үтте, 1 ел үтте. Аңа кадәр коронавирус белән 1 ел яшәдек. Аннары инде коронавирус һәм вакцина белән 1 ел яшәдек. Әллә нинди тикшерүләр бара. Хәтта ки менә йолдызлама тикшерүләре дә бара. Йолдызнама буенча безнең гаилә бу статистикадан читкә чыга. Чөнки бездәге 2 арысланның берсе дә прививка ясатмаган. Вот Сукыярда прививка бар. Ул яктан без статистикага туры киләбез. Рима белән без инде бу подкастта вакцинага кагылышлы бик күп әйберләр турында сөйләштек. Мин тагын бер нәрсә әйтәсе килә, ул да булса, әгәр ниндидер шик туа икән, ниндидер куркулар бар икән, әлбәттә бар. Әлбәттә бу бөтенебез дә куркабыз инде бу әйбердән. Коронавирустан да куркабыз, вакцинадан да куркабыз. Әле хәзер әнә Pfizer яңа дару чыгарды. Әле ул даруга каршы булучылар да барлыкка килер дип уйлыйм мин. Мин нәрсәләр укырга мөмкин бу темага? Шуны гына әйтәм, теге белер-белмәс блогерларны түгел, ниндидер хирургларны да түгел хәтта. Ниндидер күрше табибын да түгел хәтта, шәфкать туташын да түгел. Әмма шушы өлкәдә белемнәре булган кешеләрне тыңларга киңәш итәр идем мин. Нәрсәләр укырга була тагын? Конспекты Юджина дигән паблик бар. Ул Facebook'та да, ВКонтактеда да, аны интернетта эзләргә була. Ул шулай ук фәнне популярлаштыручы, анда менә бик җайлы итеп җыеп бирә ниндидер дәлилләр, ягъни чит ил галимнәренең чит ил журналларында чыккан әйберләрне тәрҗемә итә, гади тел белән аңлата, аларга сылтамалар бирә. Ягъни ул ниндидер бер һәм шулай ук мин әйткән идем, Дарья Карташова Инстаграмда, ул Франциядә яши, аның PhD дәрәҗәсе, иммунолог. Ул барысындан бу коронавирус турында гына түгел, башка вакциналар турында, башка менә теге иммунология белән бәйле әйберләр белән, иммунитетлар белән бәйле әйберләр турында яхшы аңлатып яза. Нәрсә укырга дигәндә, минемдә бер киңәш бар. Акыл өйрәтүче кешенең дипломын укырга тәкъдим итәр идем. Әгәр анда вирусолог яки эпидемиолог дигән сүз булмаса, инде менә Эльвира әйткән әдәбиятка күчәргә тәкъдим итәм. Чөнки акыл өйрәтүчеләр, киңәш бирүчеләр ул әле хакыйкатьнең соңгы инстанциясе дигән сүз түгел. Аларның сүзенә саклык белән карарга кирәк. Блог ул татар әйткән китап сүзе түгел. Хәзерге вакытта китап сүзенә дә бик сак карау тиешле. Шуңа күрә, әгәр ниндидер мәгълүмат эзләсәгез, ул мәгълүматның ышанычлы чыганактан икәнлегенә ышанмый торып, аны куллануны, таратуны булдырмаска кирәк дип саныйм. Бигрәк тә таратуны Рима әйтеп үтте. Моның өчен хәтта
җинаять җаваплылыгы да каралган. Без әлбәттә күп сөйләштек, ләкин күп әйберләр сөйләшенми калды. Ярый, әле сөйләшербез. Пандемия иртәгә генә бетмәс. Бетсә дә әйбәт булыр, әлбәттә. Бетсен иде тизрәк. Бу Азатлык радиосында татарча подкастның 2нче сезоны иде. Без алып баручылар Эльвира Гарипова һәм Рима Гомарова сезнең белән хушлашабыз. Сау булыгыз. Исән булыгыз. Татарча подкастларны сез azatlык.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.